Ә инде теге милли киемнәрдән чыгып каршы алу ничектер инде ул барыбер бер бигрәк тә чит илдән килгән кешеләргә күрсәтү дип әйтик инде андый бар андый әле очраклар бар, ләкин һәрбер мәктәптә дә түгел. Монда татарлыкка килгән чагында беренче әлбәттә менә монда да язылган бит инде бик яхшы итеп тәрбиядә шәхси үрнәк беренчел дип әйтелә бит. Беренче чиратта татарлык ул нәрсә дигәндә мин күз алдына китерәм үзем татарлык ул, ул беренче чиратта тел. Татар теле безнең өчен татар теле. Ул гореф-гадәтләребез, ул тарихыбыз һәм башкалар, башка мәдәниятебез һәм башка башкалар. Әйе, әлбәттә. Ләкин кайчагында шулай да килеп чыгарга мөмкин. Мәсәлән, ул милли рух булырга тиеш беренче чиратта. Милли рух. Әгәр дә милли рух була икән, ул чагында инде аның башка төрле якларын да кайгыртырга мөмкин. Әгәр дә кешедә милли рух булмый икән, ул ул барыбер ничектер югалып калачак. Мисал өчен китерәм, 90 нчы елларда ача башладык татар мәктәпләрен. Мин ул елларда Чаллыда эшләдем, Чаллы мәгариф системасында. Татар мәктәпләрен ача башладык. Һәм иң каршы кешеләр кем дип уйлыйсыз сез? Шул татарлар. Авылдан чыккан, татар мәктәбендә тәрбияләнгән, татар телен яхшы итеп укыган татар кешеләре. Беренче чиратта алар каршы чыкты. Юк, без татар мәктәбенә каршы, без үзебез татарча укыдык, мин үзем русча белмәдем, шуңа күрә мин күп газаплар күрдем, һәм башкалар, һәм башкалар. Беренче чиратта шулар чыкты. Димәк, аларда милли рух тәрбияләнмәгән, совет чорында милли рух тәрбияләнмәгән. Менә шуңа күрә шулайдыр дип уйлыйм мин. Икенчедән, кайчагында без тел белән дә бик бәйлибез бит инде. Менә бар шундый кешеләр телне белми. Татар телен белми. Ләкин анда татарлык шулкадәр көчле. Бу әле нәрсә дигән сүз? Димәк, татарлык әле ул үзең генә түгел, ә үзеңнән килә торган буынга, үзеңнең балаларыңа, оныкларыңа да бирү дигән сүз. Шушы ук үзеңдә булган сыйфатларны аларга да алга таба үстерү өчен. Менә безнең бар бит мондый кешеләребез Казанда да. Аның татарча сөйләве ул кадәр камил түгел. Аерым гына фразалар әйтә ала. Газет чыгарган кешеләребез дә бар. Ләкин аның күңелендә татарлык бар. Аның балалары татар мәктәбендә укый, укыган яки укый бүгенге көндә. Оныклары татар мәктәбенә йөри яки ул йөртә. Яки нин, я кайберләре хәтта үзе белмәгәнгә күрә репетитор да сайлап ала һәм татар теленә өйрәтә. Менә шул чагында татарлык саклана. Ә инде теге мин татар телен белән, беләм генә дип, андыйлар да бар. Язучыларыбыз бик күп. Хәзер бүгенге көндә инде ул кадәр түгел. Язучыларыбызның кызганычка каршы галимнәребезнең, журналистларның да, дип әйтә алам мин. Миңа мәгариф сыныфта күп эшләгәнгә күрә беләм, кеше фамилияне әйтеп әйтәм, ну боларны язмагыз инде. Фамилия сезгә әйтмим барыбер аны. Алар үзләренең балаларын, оныкларын бирделәр, рус мәктәпләренә бүгенге көндә шулай бирүләрен дәвам итәләр. Димәк, татар мәктәбенә бирмәгәч, ә татар мәктәбендә кем укырга тиеш соң? Шул ук менә Морат Ватсов әйткәнчә, менә күз алдыма килә, авылдан килгән, русча яки начар белгән кешеләр татар мәктәбенә барырга тиеш. Ә инде ул галимнең яки язучының, башка кешенең баласы барырга тиеш рус мәктәбенә яки сайларга тиеш элитный мәктәп. Менә бүгенге көндә андый бит әле юнәлеш бар. Шуңа күрә менә башларга кирәк һәрбер кеше үзеннән һәм ул башланырга тиеш гаиләдән. Әгәр дә гаиләдән башлана икән, гаилә сала икән, димәк, балалар бакчасы дәвам итә, мәктәп дәвам итә. Һәм, әлбәттә, телнең кулланышы, Марат Фазыловичның фикере белән килешәм, телнең кулланышы кирәк. Әгәр дә ул тел кулланылмый икән, өйдә генә кайтып кала икән, кухня теле без кайчагында әйтәләр, мин андыйларга әйтәм, эх, әле кухня теле булса иде, өйдә шулай татарча сөйләшер, балалар татарча белер иде дип әйтеп куям. Ләкин ул кухня теле булырга тиеш түгел инде. Ул Фәндә дә булырга тиеш, тормышта да булырга тиеш, җәмгыятьтә һәм, әлбәттә, өйдә булырга тиеш. Менә бу керәшүш дип әйтим мин. Алга таба күп сөйләмим.